Тамашачылар, фестивалimiz қонақтары, 21 январь күнінде Түбек Рәшид иҗтимагый оешмасының җитәкчесе, Акбарс фонд акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Иван Михайлович Егоров гомер бәйрәмен 65 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Инде безнең дә бу көнне игътибарсыз калдырырга хакыбыз юк. Хөрмәтле Иван Михайлович, бүген безнең өчен бик зур бәхет сезне шушы Туым Җындызы фестиваленең якты сәхнәсендә котлау. Бу кичнең мәгънәсе икеләтә. Без яшь тарапларны гына түгел, ә барлык яшьләр өчен җындыз булган дәдәбезне хөрмәтлибез. Сез халык күңелендә аеруча яшь бул йөрәгендә аерым урын алып торасыз. Сез милли традицияләрнең сакчысы гына түгел, ә аларны алга алып баручы көч. Сезнең ярдәмегез, изге теләкләрегез, акыллы киңәшләрегез аркасында бүген барлык яшьләребез үз тамырларын белә. Үз тамырлары белән горурлана һәм үстерә. Инде бу фестиваль моңа ачык дәлил. Инде ничә еллар дәвамында сез яшьләргә юл ачасыз, аларга үз көчләрен сынарга, үзләрен күрсәтергә мөмкинлек бирәсез. Һәммәбез өчен сез ихтирам, патриотизм һәм туганлык хисе үрнәге. Ихлас күңелдән сезгә нык сәламәтлек, озын гомер, гаилә бәхете телибез. Эшегез һәрвакыт шатлык алып килсен. Ә инде без яшь буын сезнең юлыгызны дәвам итәргә, халкыбызның киләчәген ныгытырга тырышырбыз. Бәйрәмегез белән, кадерле Иван Михайлович. Әйе, киләчәк җырыбыз Төбәк Рәшид иҗтимагый оешмасы исеменнән, Бәрәкәт яшьләр бүлеге исеменнән, Бәрмәчек дәүләт фольклор ансамбле, Туган айлар гәҗите исеменнән, Туым Җындызы фестивале исеменнән, Айбагыр этнолагерь исеменнән сезгә бүләк булып ирешсен.